Шәһәр телевидениесе тарихы бездән башлана. Чаллы ТВ 20 ел эфирда. Оларға эшләр өчен бензин ише ягулык кирәкми. Оларға бары тик яхшы кәеф, көр тавыш һәм микрофонның һәрвакыт сафта булуы кирәк. Алар киләсе сюжетыбыз геройлары, Күңел радиосына 15 ел гомерен багышлаган аерылгысыз алып баручылары. Белгәнебезчә, 15 апрель көнне Чаллы ТВ телерадио компаниясе оешуына 20 ел тула. Шул уңайдан без һәр көнне аның тарихы һәм үсешенә өлеш керткән хезмәткәрләр турында сөйлибез. Шәһәр һәм тирә-як район халкын моңлы тавышлары белән сөендерүчеләр турында тулырак хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова сюжетында. Теләкләрегезне, якты хисләрегезне җырлар аша җиткерә аласыз. Иртәләрегез күңелле инде, көннәрегез уңышлы булсын. Һәр иртә сәгать 7 тулу белән радио алгычлардан аларның ягымлы тавышлары яңгырый. Лилия Закирова һәм Зөһрә Фатыйхова Күңел радиосының кабатланмас алып баручылары инде 15 ел дәвамында яраткан эшләренә тугры кала бирә. Лилия Закирова бала чагыннан ук табиб булырга хыяллана, тик язмыш үзенекен итә. Ул Чаллы ТВ телерадио компаниясенә килә. Балачак хыялымның тормышка ашмавына бәхетлемен дә ди ул, чөнки радиода гына кызыклы, хәтта аңлата алмаслык хәлләр булгалый. Бер тапкыр төнне белән үзем генә эфирдә эшләгән вакыт. Ниндидер шундый могҗизалы, куркыныч хәлләр турында сөйләшеп утырабыз радио тыңлаучылар белән. Җәй көне бу. Ишек ачык, тәрәзәләр ачык. Сөйлим әкрен генә. Ниндидер кара мәчеләр турында сөйлиләр анда, куркыныч хәлләр турында. Шул вакыт колакта наушник, микрофонны аерга өлгердем. Стелгә кара мәче сикереп менде. Тәрәзә ачык калган булган, шуннан кергән булган икән. Мин инде тапшыруны туктатырга мәҗбүр булдым, хәтта куркудан. Туры эфирдә төрле чаклар була ди Зөһрә Фатыйхова да. Күңел радиосының дусты киңәше буенча килә. Моңарчы Уфа радиосында эшли. Бүгенге көндә радио тыңлаучыларга ул тел күрке сүз, излим сине кебек тапшырулар алып баручысы буларак таныш. Мин радиода эшли алам дип уйламыйдым. Кечкенә чагында ул ничектер килгәч өйрәнәсең тренансына. Минем әле бер иптәш кызым менә шул университетта укыганда минем радиода эшлисе килә диде. Мин шуңа аптырап карыйдым. Ничек кешенең радиода эшли торган хыялы булырга мөмкин, шундый зур хыялы булырга мөмкин микәнне кешенең дип аптырыйдым. Ул мин бу хакта хәтта хыялланмый идем. Ул шур белән бүгенге вакытларны чагыштырып та булмый. Менә без ул вакытта инде шушындый тасмалы магнитофоннар белән, кассеталар белән шушындый зур магнитофоннарны өстерәп йөри идек. Күңел радиосында әле эшли генә башлаган елларын сагынып искә алар Изидә Шакирова. Гомерен журналист һөнәре белән бәйләячәген мәктәптә укыганда ук билгеләп куя ул. Казан дәүләт университетын тәмамлап 1995 елны радиога эшкә килә. Беренче килгән көн бик нык истә, бик нык дулкынланып, шундый борчылып килгән идем. Ул бит инде уеныш түгел, сиңа кулыңа микрофон тоттыралар, кайларгадыр син бик җитди киңәшмәләргә барасың, аннан син бик зур җитәкчеләрдән әңгәмәләр алып кайтырга тиеш. Башлангыч елларда радио алып баручылары көн яңалыклары белән кич кенә таныштырса, бүген исә хәбәрләрне сәгать саен җиткерә. Максат радио тыңлаучыларга тагын да якынрак булу һәм аларның күңелен күтәрү ди алып баручылар. Лилия Хәбибҗанова, Евгений Максимов, яңалыклар.